Мин яратам сине Татарстан, Балпаннарың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган Яңгырларың өчен яратам. Югалган буын. Көтүчесез калган көтү ничек, без дә шулай хәзер җир өчен. Разил Вәлиев. Фитри иман белән җиргә килеп, бисмилланы белеп үссәк тә, һәйкәлләргә табындырды заман. Теш үтмәде соңрак терсәккә. Тәүбә кирәк иде. Ә без дәррәү каушый-каушый үптек әләмне. Бер атадан туган кардәшләргә чит лөгатьтә бирдек сәламне. Кинәт булды кебек. Әллә юкмы? Әй, буталды кәгъбә, мәйданнар! Без бит җирдә хак кыйбланы табып, кабат-кабат аны җуйганнар. Яңа дәвер безгә динсез диеп, һәр чат саен сукты яңакка. Денсез түгел ич без, нахак бәла төер булып ятты тамакка. Югалганнар, безнең ишләр шулай кушаматлы туар тумыштан, бар гөнаһка хуҗа табар өчен җиң сызганып кемнәр тырышкан? Вакыт-вакыт кыйбла җуелса да, буталса да уңы-суллары, тетрәнүләр кичкән безнең буын сыек умырткалы булмады. Тел очында калган ирек тәме юк булудан безне саклады. Эзәрлекләп арттан иярсә дә, үткәннәрнең кара сакалы. Югалтулар алда күп булыр күк. Телдән язып туса буыннар. Югалулар аша табылырга. Иртәгә соң, бары бүген бар. Үзең булсаң. Палачларның явыз бурзайлары Йолыкканда горур җанымны, Үзең булсаң, димен. Үзең булсаң, дөнья белмәс гаҗиз чагымны. Үзең булсаң, төн куйныннан шыткан таңда күрмәс идем кан төсен. Үпкәләргә тулган шөбһәләрне син таратыр идең барысын. Телсез чукрак тәкъдирләрдән аяп, үксезлектән йолыр идең дә, дала бәгырендә онытылган канатлы рух калкыр иңемдә. Үзең булсаң, бишек җырларыма аклануны кушмас идем дә, үз канымнан җиде ятлар туса, ни йөз белән багыйм Иделгә? Дөньясына аңлатасы иде бу туфанның бөтен дәһшәтен. Татар дигән бөек исемең бар. Үзең булсаң икән, дәүләтем.